Шакуров көріп қайтты. Әлмәттә һәм якын тирә-районнарда яшәүчеләр ел сайын башка татарстанлылардан бер бәйрәмгә күбрәк ял итә. Бүген дә шәһәр гөрләп тора. Нефтчеләр көнен монда 57-нче тапкыр уздыралар. Бәйрәм театралаштырылган тамашадан башланып китте. Үзәктәге мәйданга шәһәр халкы, нефть тармагы хезмәткәрләре, ветераннар җыелган. Аларның барсында Рөстәм Миңнеханов сәламли һәм кара алтынны Татарстан икътисадының киләчәк тормышының ышанычлы нигезе дип атый. Барыгызны да чын күңелдән һөнәри бәйрәмегез белән котлыйм. Һәммәгезгә дә исәнлек, саулык, дөньялар тыныч булсын, эшләребез алга таба да матур барсын. Бәйрәмләсезме? Нефтяное производство да огромные инвестиции в машиностроение, химию, нефтехимию, цифровые технологии, науку и образование, инфраструктуру. Республиканың көньяк көнчыгышында кара алтын беренче тапкыр 1943 елда табыла. Беренче номерлы скважина Шөгір авылы янында бураулана. Шул вакыттан бирле Татарстан гади авыл хуҗалыгы җирлегеннән илнең нефть чыгаручы төбәгенә әверелә. Хәзер Татнефть Россиянең нефть тармагындагы әйдәп баручы компанияләрнең берсе. Оешма ныклы адымнар белән 4 миллиард тонна кара алтынын чыгару юлында. Мы лидеры, мы эффективны. Без әйдәп баручы оешма, без нәтиҗәле эшлибез һәм технологияләрдән файдаланабыз. Без зур тәҗрибәсе, чын инженер кадрлары булган зур команда. Мощнейшим инженерным и кадровым потенциалом. Әмма бу бәйрәмнең иң матур традицияләренең берсе. Барлыгы 5000-нән артык кеше, нефть оешмалары хезмәткәрләре, студентлар, шәһәр халкы бер бөтен булып бер юнәлештә алга атлый. Бу Татарстанның нефть тармагының никадәр көчле һәм куәтле булуын күрсәтә сыман. Мәйданга бер артлы техника керә. Алар барса да нефтчеләрнең көндәлек хезмәтендә кулланылган яки кулланыла. Хәзер оешма иң заманча технологияләр белән эш итә. Шулай да төп байлык кешеләр ди алар. Татнефть бөтен республика буенча 65 мең кешене эшли иткән оешма. Менә шул нефть аркасында зур шәһәрләр төзелде, түбән камалар төзелде. Нефть ул Әлмәт районының байлыгы гына түгел, Татарстанның, Россиянең байлыгы. Татарстан, Әлмәт шушы нефть белән күтәрелде инде. Мен үзем дә шушы нефть белән бергә үстем. Татнефть тормышы белән хәзер дә яшим. Әлмәтнең тормышы нефттән аерылгысыз. Татнефть кара алтын каласының һәм гомумән республиканың социаль тормышында зур роль уйный. Кунаклар бүген төзекләндерүдән соң ачылган яңа сәнгать мәктәбе Нур яшьләргә психологик ярдәм күрсәтү үзәгендә дә булды. Шулай ук 1 сентябрьдә республикада 6-нчы булып ачылган Адымнар мәктәбен карадылар. Монда төзелгән һәм яңартылган һәр объектта нефтчеләрнең өлеше бар. Бәйрәм уңаеннан нефтчеләр арасында осталык конкурсы да уздырдылар. Скважиналарны иң төгәл һәм җитез бораулаучыларны сайлыйлар. Бүгенге көндә менә без подъемный агрегатны монтаж ясадык. Аннары инде гомумән шул турыдан-туры эшли торган эшне эшләп күрсәттек халыкка. Илшат Шафыйков бу тармакта 11 ел эшли. Безнең һөнәрнең дәрәҗәсе артканнан арта ди ул. Ул монда менә ул әллә ничекне җайлырак дисәң дә була инде, но скважинада бик алай түгел. Бүген Әлмәтнең һәр урамында ниндидер тамаша бара. Монда яшәүче һәр гаиләдә диярлек нефть тармагында эшләүче кеше бар. Нәселләре белән нефтчеләр дә күп. Менә Гатиевлар эш таныштырган да, кавыштырган да. Икесенең уртак стажы 80 елдан артып китә. Без бу бәйрәмгә һәр елны чыгабыз балалар белән үзебез. Безнең бөтен шәһәребез, наверное, шул Татнефть аркасында шундый матурлыкта, хәзер шушындый матур тормышта, матур шәһәрдә яшәп ятабыз. Яхшы эшләр, мәктәпләр яңарталар, урамларны яңарталар. Бәйрәм бик күңелле, бик яхшы үтә. Погода белән Аллага шөкер әйбәт. Бүген нефть һәм газ сәнәгате республика икътисадының иң яңа технологияләр кулланыла торган өлкәсендә. Галимнәребез уйлап тапкан эшләнмәләр бу тармакны фәнни яктан ныгыта, аларның уртак хезмәте исә Татарстанның тотрыклы үсешен тәэмин итә. Әлмәттән Илгиз Шакуров, Рәмзил Гарипов, Яңа Гасыр каналы.